Демәк, безнең командалар сезгә, сезнең игътибарыгызга хәзер үзләренең музыкаль яңалыкларын укып җибәрәләр. Без инде аны русча карапули дип атыйбыз, карапульларын укып җибәрәләр. Әгәр дә сезгә шамый икән, кадерле жюри, сез инде беришәр команданы алып атсагыз да була. Әзерме? Әзерме? Әйдәгез, тыңлыйбыз. Татартим. Карлар ява, яңгыр ява, декабр уртасында, ә мин тиле оңгырра кыскырыктан колготкида. Рәхмәт, Татартим КВН командасына тагын берне бит. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әти күп салма. Алга таба дәвам итәбез. Әкәмәт КВН командасы. Аллаға тапшырдық. Неше тапқыр гүзәлләрне күреп, мин минутлык хискә исердем. Ойнадым да кыяфәтен күреп, кроваттан тибеп төшердем. Рәхмәт, алга таба. Аңыла йөрәгемне, тыңыла йөрәгемне, тизрәк яса инде кардиограмманы. Бардык җир сүзләреннән соң аңладым инде җир икән. Музыкальның синең шәп кенә дустым. Алга таба дәвам итәбез. Шаллыдан безнең кунакларыбыз BBK КВН командасы. Киттек. Күпме карасам да карап туймыйм. Күрше Фарит машинасына. Кичтән ут кабыздым. Иртәгә хәтле янып ята. Рәхмәт, алга таба. Аякны ингәттен, кулымны сындырдым. Эчә торган мужик мин таптым. Ана бер бүрүләрнең берсе көлеп җибәрде, әйме? Актуаль тема, ая алмаз өчен. Без алга таба дәвам итәбез. Мамадыштан 5 бармак КВН командасы. КПЗ соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. 3 кило борчак урладым, 3 елым үтте китте. Рәхмәт. Рәхмәт, алга таба. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый. Су калаганы басу буйлап гай трактор кугалый. Рәхмәт. 5 бармак КВН командасы, алга таба дәвам итәбез. Марат КВН командасы. Хәерле кич, дуслар. Сәлам. Магазин уннан соң сатмый Зөлфия апа сата. 1-2 ай таган сатса үзенә Hyundai ала. Амара кукарела шалалала, амары дурилари шалалала, амара кукарела шалалалан. Зәйтүн әби тешен салган. Эй, вакинарина блум-блум афанана. Марат, сыгып булмады ахырына кадәр, әйме? Булмады шул. Жюри, кадерле жюри. Кайсы команда 0,2 балл белән сәхнәне ташлап китә? Әйдәгез. Илләр безнең Штраф бөҗрә. штраф бөҗрә. Кемнәр өчен? Әйе, ике команда, Марат һәм BBK. Марат һәм BBK КВН командаларына штраф бөҗрә. Әйдәгез, BBK. Намаз укый бүген мулла алмас. Китегез кызлар, укыйлар малайрал. Намаз. Ну, ярый. Марат. Эх, сез матур кызлар, ник кырынмыйсыз? Үбешкәндә тешләремне кытыклыйсыз. Ну, монда аңлашыла инде безнең сәхнәне BBK Рәхмәт командасы. BBK. Әйе, ташлап китә BBK-га. Кайнар алкышларыгыз, дуслар, әйдәгез. Без алга таба дәвам итәбез. Шулай ук безнең музыкаль яңалыклар, карапулялар, икенче круг. Әйдә, Татартим. Эх, тола, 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 инде син карак, минем ни чиртада юк бит, ложка, кружка һәм тарак. Рәхмәт.
Карлыгачлар бала ясый. Шуны күрәсем килә. Бары тик бер генә сүзләрен үзгәрттеләр дә инде җыр килеп чыкты. Карлыгачлар бала ясый. Hayda, alga таба дәвам итәбез. Әкәмәт КВН командасы. Авылда яшим инде 20 ел. Көн сайын кибеткә тарта күңел. Эчә сукрайды ике күзем. Эх, күрәсем килә, күрәсем. Рәхмәт алга таба. Белоруссия президентының яратып җырлаган җыры. Үтә айлар, үтә җәйләр, ә мин һаман президент. Хей! Рәхмәт. Бишбармак КВН командасы. Әминә гөлкәем, нинди синең вәйфәең? Икенчесе. Әйдә. Кара урман нарыга кереп чыктым, урамнарда бәдрәф тапмагач. Менә Бәдрәф дигәч кеше көлә башлый. Күрәсезме? КВН. Алга таба дәвам итәбез. Марат КВН командасы. Дәвам итәбез. Лада седан капланган. Икенчесе. Кыш көне туй күлмәге кигән кызлар күбесенчә корсаклы. Но кайсы команда безнең 0,4 балл белән ташлап китә? Кайсы команда ул? А? Шуннан да ике малайны нәрсәгә чакырдылар тегеннән? Нәрсәдер сөйли ул тыңда, бер кеше дә ишетмәй аны. Менә хәзер Айваз белән аралаша башладылар алар. Вот. Аңлатыгыз. Тегеләр гомумән бер нәрсә дә белми. Сез монда үзегез хәл итәсез Илдар белән генә. Хәзер Рамилгә аңлат, Рамил дөрес аңладың, бер команда китергә тиеш. Бер генә. Айваз дөрес әйтә, бер генә команда китергә тиеш. Бер команда китә, 1000 нәрсәгә? Мондамы? Бармы 1000-ңиз? Баласыгыз киләме? Барысын да калдырабыз. Yes. Калдырабыз. Әйе. Переходим на следующий уровень, Роберт. Калдырабыз, бөтенесен дә калдырабыз. Һәм дә инде кая киттең син, Гүлия? Калдырабыз иде бит инде. Куып чыгармыйбыз бөтенесен, Гүлия. Без инде хәзер икенче этапка күчәбез. Ул да булса безнең разминка. Разминка безнең жюри белән үтәчәк. Жюри әгъзасы үз сорауларын әзерләдеме? Әйдәгез, кем беренче булып соравын бирә? Ну, конечно. Шул, менә, шул ике малайга бирегез, крайдагы. Салават Минниханов. Да. Танылган татар эстрадасы җырчысы, продюсер, клипмейкер, 4 тапкыр Алтын барс премиясе лауреаты, Болгар радиосы милли музыка премия лауреаты Гүзәлемнең ире Салават Минниханов. Әйдә. Ике тапкыр әйтте. Яңа елны ничек арзан шул ук вакытта кызыклы үткәрергә мөмкин? Бу Салават Минниханов шундый сорау бирсен инде. Өйләнгәч шундый сораулар туа башлады шулай. Әйдә. Мин басып тораммы әле? Бер 10 тапкыр утырдым инде. Утырып торсам яхшырак булай. Салават, хәзер үз җавабы белән утырта ул сине кире. Яңа елны ничек кызыклы һәм шул ук вакытта арзан үткәрергә мөмкин? Ашанда бикләнеп калсаң, арзангарак чыга инде. Но кызык булыр микән анда? Шәп җавап. Бу Әкәмәт КВН командасы иде. Алкышларга салга таба дәвам итәбез. Безнең Татар Тим КВН командасы. Исемнәрегезне әйтегез командаларның исемләрен. Татар Тим, мин үзем әйтеп барам. Татар Тим, яран.
Әйдә Салават. Yok, mında просто Ayvaz sırada şuna kurangına. Ну, мен Гүлия, е. Ayem, Gülüye. Айваз Салаваттан сұрады бұл қыздың есімін деп. Gülüye, yazıp kıyığız. Яңа елны ничек кызыклы һәм шул ук вакытта арзан үткәргә мөмкин? Илназ Сафиуллин концертына барагыз. Қызық булачак. Ну, нәрсә дип әйтәсең Илназга? Менә сезнең Мин концерт... игътибар иттем бу команда Илназ Сафиуллинның җырларын бик ярата. Әйе. Марат КВН командасы Салават бір тапкыр сұрауын берсең. Ага, яңа елны ничек кызыклы һәм шул ук вакытта арзан үткәргә мөмкин? Безгә кызларга җиңел, безнең өчен егетләребез түли. Бу факт. Тагын бер тапкыр Әкәмәт КВН командасы. Ну, егет кара. Әгәр дә Әкәмәт кызык булмаса, бүтән чыкмыйсың. Әйдә. Юк, китмә. Кызык түгел ахрысы. Әйдә Салават, тагын бер тапкыр. Яңа елны ничек кызыклы һәм шул ук вакытта арзан каршы алырга мөмкин? Армияда инде ауылға да зейсі yok. Рәхмәт. Һәм Мамадыш, биш бармак КВН командасы. Монда ничек команда булсын гомумән? Берешер, алар әйдәгез сөйләшеп алабыз тиз генә генә. Бер генә тапкыр җавап бирегез. Сөйләштекме? Чөнки икенче җавабыгыз кызык Алса түгел минем сезнең. ощущение дежавю. Мин һаман шул ук сорауны Шул ук сорау, бу КВН, Салават. Салават, бу КВН, әйе. төшкә керәчәк инде бу. Сүндерегез перископларыгызны. Сүндерәм. Ярар, яңа елны ничек кызыклы һәм шул ук вакытта арзан каршы алырга мөмкин? Салатны башка куеп йоклап. Обычно минем яңа еллар шулай үтә. Рәхмәт. Бетмәдеме әллә? Татар Тим КВН командасы. Яңа елны ничек кызыклы һәм шул ук вакытта арзан үткәргә мөмкин? Контактта отырыгыз, бикердән. Шулай эшлим инде мин һәрвакыт. Ну, әйдә, соңгысы булсын инде. Яңа елны ничек кызыклы һәм шул ук вакытта арзан каршы алырга мөмкин? Без аңладык, сезнең концертка барырга кирәк, әйме? 100%. 2020 елда. Рәхмәт. Рәхмәт, бұл Салават Миниханов иде. Кайнар алкышларыгыз. Без алга таба дәвам итәбез. Безнең сораулар күп. Киләсе булып сорауны кем бирер икән, ә? Кайсыгыз? Шул, кырыйдагы ике Не егет. слишком КВНовский, что ли? Микрофонга булган. Илназ Сафиуллин. Рахмет. Дөресен әйткәндә, белмим ни өчен жюри редакторлар миңа әлеге сорауны бирделәр. Бәлки аз гына концертлардан соң формамны югалтканмындыр, бәлки. Юк, алар сорауны бирмәделәр. Бу синең сорауың. Хәтерләмим үзем язганымны әлеге сорауны. Әйе, хәтерләмим. Үзеңнең картаюыңны ничек аңларга? Нормальный сорау. Бирделәр редакторлар сиңа. Кстати, кадерле тамашачылар, бүгенге КВН билетлары белән Татар Пати КВН чарасына керү 50% ташлама белән. Сөйләштекме, Илназ? Сен аны белмидең. Мин аны үзем. Әле генә белдем, әйе. Әйе. Марат КВН командасы. Үзеңнең картаюыңны ничек аңларга? Әйберләрегезне сондыкка куйган вакытта менә картайган дип шуйласаң була. Сау рәхмәт. Да. Бу да картая башлаган әкренләп. Әйе. Бу факт кына әйтте, әйе. Менә хәзер кызыклы җавап булачак. Әйдә. Үзеңнең картаюыңны ничек аңларга? Кич белән йокларга яткач хатының күчеп ята башласа аңлашыла уже. Бу Ярар. менә монысы Искәртте. коры факт. Алга таба дәвам итәбез. Татар Тим. Үзеңнең картаюыңны ничек аңларга? Картайгач пенсия бирәләр. Акыл кирәк. Монсы юеш факт. Үзеңнең картаюыңны ничек аңларга? Менә теге бер пакет эченә бер пакет тутыра башлыйсың, җыя башлыйсың, шунда аңлашыла инде. Белмим мин, һәр яңа ел килгән саен бер пакетка бер пакетны тутырам. Картаябыз. Конечно. Шулай, гомер уза. Мин 16 яшьтә картая башладым. Пакетларны җыя башлады, пакет эченә. Шуңа күрә картаям ахрысы. Әйдә. Үзеңнең картаюыңны ничек аңларга? Күзең төшә башласа һәм Дөнә апага.
Мұны Мөнирге айтыңыз енді, Рахмаев. Ну, Илнас, бар екен. Так. Конечно, уже бірінші болып жауап береге. Ну, ярар. Әйді. Өзіңнің қартаюыңны нишек аңларға? Телевизорға шелтер қоя башлагач. Бұл шалыда шулай эшлиләр. Өзіңнің қартаюыңны нишек аңларға? Түш көргәндә тешләрен чыгып оча башласа, уже все. Бұл әкәмәт көйен командасы еді. Бар ма тағын Ярый. жауапларығыз? Юк ма? Рәхмәт барыгызга да. Илнас Сафиуллин. Алға таба давам итәбез. Рамиль Агадеев. Роберт Исламов. Біләбіз. Миндә жауап, сездән сорау. Жауап шундый. Һәм шуннан соң Салават Фатхетдинов урысча җырлый башлады. Сұрау мұнда, еме? Біздің команда. Сорау кирәк. Нишләп микән? Һәм шундан соң Салават Фатхетдинов урысча җырлый башлады. Уйларға кирәк бит нинди сұрау бирергә. Синең бармы берәр сорауың? Бар. Хәзер менә командалар үзләре сорау уйлап чыгаралар. Җаваплары ул хәлләр кызыклы булмаса да, бәлки сорауы кызыграк булачак. Әйдә. Мамадыш, 5 бармак. Путин юбилейында жырларға кушкач, Шуннан соң Салават Фатхетдинов урысча җырлый башлады. Әйбәт. Матур итеп кенә факт буенча. Әйдә, әкәмәт көйен командасы. Тиберләрдә чыгаралар. Әйдә. Сорау. Гастрольдә сала ашаганнан соң Салават Фатхетдинов урысча җырлый башлады. Салы. Ашагач. Сала ашагач. Әйе. Монда үтә, әйе. Салават Миниханов, менә синең кичкенә чакта кушаматың бар яме? Син алай булай. Әйдә, Татартим. Сезнең кызыгыз бармы? Һәм соннан соң Салават Фатхетдинов урысча җырлый башлады. Сез Минем ниндидер хатын бар, хатын. сез ниндидер сәер. Мамадыш. Әйдә, Мамадыш. Әйдә. Салават ишеккә бармаган кызгач, Урысча җырлый башлады. Да. Так. Марат көйен командасы. Стас Михайловны күргәч, Салават Фатхетдинов урысча җырлый башлады. Менә шулай. Бу факт. Ярый, Монысы да рәхмәт. факт. Рәхмәт. Рамиль Агдеев. Кайнар алкышларыгыз, алга таба дәвам итәбез. Һәм инде киләсе сорауны безнең Айваз Садыров бирә. Танылган промоутер Мөнир Рахмаев белдерүенчә, Илнас Сафиуллинның концертына билетлар 1000 тәңкә тора. Татар эстрадасының популяр җырчысы, 4 тапкыр Алтын Барс премиясе иясе, клипмейкер, продюсер, режиссер Салават Минихановның концертына билетлар шулай ук 1000 тәңкә тора. Алар бүген биредә икәү. Әнигә алайса КВНга билет 150 сум тора. Рәхмәт. Калганын утырып кына бирәм. Бунда бит бер сораудан икенче сорау туа. Икенче сораудан өченче сорау туа. Өченче сораудан дүртенче сорау туа. Кем сиңа бирде мондай сорауны? Үзем уйлап таптым. Вот, редакторлар дип әйтмә. Үзем уйлап чыгардым. 1000 тәңкә дигән имеш мин сиңа шушы. Әйтмәсе өчен. Редакторлар дип әйтмәсе өчен. Аңлашыла. Әйдәгез. Марат Илнасның көйен концертына командасы. 1000 тәңкә тора, Салаватның концертына 1000 тәңкә тора, алар бүген икәү. Нигә билет 150 тәңкә генә? бәлки бу Илнас Сафиуллин түгелдер? Рәхмәт. Бәлки түгел. Салават үзе. Менә Илнасның урысча Илнасның ашык астында. урысча җырлый торган Салават Фатхетдиновның концертына билетлар күпме торыр икән? Урысча җырлый торганмы? Ай, 150. эксклюзив 1000. Бүген җырлаячак бит ул, шуңа күрә 150. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа да. Бик зур рәхмәт. Бармы җаваплар? Мәгълүматың өчен бик зур рәхмәт, Айваз. Менә күрәсеңме, син катлаулырак сорау бирдең. Шуңа күрә безнең командалар инде
Әзгенә башын вата башладылар. Кемнеңдер инде китәсе килә башлады. Пожалуйста, 0,4 балл бирегез да без китик инде. Мондый сорауларга җавап бирмибез инде, зинһар өчен. Күрәсең менә, Татар Тим командасы. Әйдәгез инде, бар, менә 5 бармак. Софиулланың концертына 1000 сум, Салаватныкына 1000 сум, алар бүгін икәүнегә билет 150 генә. Да, мин тоже предлагаю безнең билетларга 1-0 өстәргә. Татар КВН өчен җан атучы. Әйдә, Татар Тим. Софиуллин 1000 сумга концерт куя. Миннеханов тоже. Алар бүгін икәүләшеп килгәннәр. Нигә 150 генә бүгенге билет? Акчадамыни эш. Күңелдә эш. Ярар. Бу Татар Тим КВН командасы. Бармы әле тагын? Гомумән безнең татар эстрадасы җырчылары акча турында гына сөйләшәләр, яме? Не мы такие, жизнь такая, дип әйткәнде берәү. Рәхмәт, Айваз. Булды. Синең соравыңа җаваплар юк. Без алга таба дәвам итәбез. Айваз Садыров, кайнар алкышларыгыз. Әйдә, тагын бер тапкыр алкышлыйбыз. Алга таба дәвам итәбез. Гөлназ Баталова. Ну, квадрат алкышларыгыз, дуслар. Рәхмәт. Миннән шундый сорау. Рус кешесенә татар лигасының жюри әгъзасы булырга өчен нәрсә эшләргә кирәк? Тагын бер тапкыр. Рус кешесенә татар лигасының жюри әгъзасы булырга өчен нәрсә эшләргә кирәк? Беренче чиратта тәһарәт алырга кирәк инде. Да. Татар Тим КВН командасы. Рус кешесенә татар лигасының жюри әгъзасы булырга өчен нәрсә эшләргә кирәк? Милләттәмени эш. Күңелле булсын, главный күңел кирәк монда. Кизәтеп куям, булыр өчендер анда, әйме? Рус кешесенә татар лигасында жюри әгъзасы булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ва. Шулай. Бармы тагын җаваплар командалардан? Менә Гөлназны менә шундый сораулар кызыксындыра. Рус кеше белән очраша башладыңмы әллә син? Гөлназ, син алай булай рус кеше белән очрашмыйсыңмы? Юкмы? Юкмы? Аллага шөкер. Нет. Нет. Шулай дип җавап. Но бармы тагын җаваплар? Юкмы? Ну, әгәр дә җаваплар булмагач, бәлки шуның белән без разминка. Бар икән. Марат КВН командасы. Рус кешесенә татар лигасының жюри әгъзасы булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? КВН РТ директоры булырга кирәк. КВН РТ директоры булырга кирәк. Ну, ул бит Илдар. Ул бит Фаттахов. Ул бит урыс түгел. Ул чын татар кешесе. Илдар Фаттахов. Мамадыш. Рус кешесенә татар лигасының жюри әгъзасы булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Салават Фатыйдинов русча җырлый башлагач, менә рус кешеләре утырыр. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Гөлназ Баталова, кайнар алкышларыгыз, дуслар. Ну, шуның белән безнең триатлон конкурсы тамам дип игълан ителә. Без инде монда бәяләрне күтәрәбезме, юкмы? Юкмы? Үзегез әйтәсезме? Рәхмәт, Айваз, без инде синнән билгеләрне көтеп калабыз. Димәк, шул рәвешле безнең триатлон дип аталучы матур конкурсның нәтиҗәләре түбәндәге. 0,4 балл белән бәялибез без Марат командасын. 0, тукта, Марат КВН командасына күпме? 0,4. Марат КВН командасы 0,4. Мин инде монда үзем әйтеп барам дигән. Алга таба. 0,6 балл безнең Татар Тим командасына эләгә. Татар Тим КВН командасына 0,6 балл эләгә. Әкәмәт 0,8. Әкәмәт 0,8. 5 бармак 1. Һәм 5 бармак КВН командасы төп-төгәл 1 балл. Рәхмәт, безнең жюри әгъзаларына мин тиз генә уртак балларны әйтеп китәм. Шулай итеп, BBK КВН командасы 4,2 балл.
О, монда менә кызыклы гына бер әйбер килеп чыкты. Татар Тим КВН командасы 5,3 балл. Һәм дә инде Әкәмәт 5 бармак һәм Марат КВН командалары 5,4 балл белән бүгенге уенның җиңүчеләре дип игълан ителә.